Анкарада 13 сағат. Исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2025 елның 9 октябрь пәнҗешәмбе. Сез турыдан-туры эфирда Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Игътибар 16 октябрь көнне тапшыру станциясендә төкләндерү яңарту эшләре үткәрелү сәбәпле кыска дулкында тапшыруларыбыз булмаячак. Төркия Аваз радиосының ул көнге тапшыруларын Яршин интернет һәм кесә телефоннарының TRT динле тыңла кушымтасы аша тыңлый аласыз. Бүгенге чыгарылышта соңгы хәбәрләрдән соң Төркиянең тышкы сәясәте программасын һәм татарларның Төркиягә мухаҗирлеге язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Израиль һәм Фәләстин каршылык төркеме Хамас Газада утны туктатуның беренче этабы мәсьәләсендә килешүгә иреште. Максат Израильнең дистәләрчә мең кешене үтергән, Газаның зур өлешен җир белән тигезләгән һәм тирән гуманитар кризиска китергән рәхимсез һөҗүмнәренә нокта кую. Килешү 3 төп пунктны үз иченә ала. Ике яктагы тотыкларның иреккә җибәрелүе, Израиль берлекләренең билгеләнгән сызыкка чигенүе һәм еллар буе дәвам иткән камалыш һәм сугыштан соң Газага ашыгыч рәвештә кирәкле ярдәмне кертү. Төркия илбашы Рәҗәп Таyyip Эрдоган Шарм-эль-Шейхта уздырылган сөйләшүләр нәтиҗәсендә ирешелгән утны туктату килешүеннән канәгать булуын белдерде. Бу процесска Төркиядә үзелешен кертте. Эрдоган Израильне утны туктатуга этәрү өчен кирәкле сәяси теләк күрсәткән АКШ илбашы Дональд Трампка рәхмәт белдерде һәм килешүгә ирешүдә мөһим ярдәм күрсәткән Катарны һәм Мисырны да рәхмәт белән телгә алды. Төркия лидеры килешүнең тормышка ашырылуын якыннан күзәтәчәген һәм тынычлык процессына үзелешен кертүне дәвам итәчәген әйтте. Ул 1967 елгы шикләре нигезендә башкаласы Көнчыгыш Кудус булган бәйсез мөстәкыйль Фәләстин дәүләте төзү турындагы Анкараның үзгәрмәс позициясен кабатлады. АКШ илбашы Дональд Трамп якын көннәрдә Израильгә сәфәр ясарга һәм анда Кнессетка мөрәҗәгать итәргә җыена. Бу хәбәр Израиль белән Фәләстин төркеме Хамас арасында сулых килешү төзелгәннән соң чыкты. Трамп акция журналисты Барак Раветка алар минем Кнессетта чыгыш ясавымны сорый һәм әгәр дә израильлеләр теләсә, мин моңа ризалашам дип белдерде. АКШ илбашы бүген бөтен дөнья өчен искиткеч көн булуын һәм Газа килешү өчен барлык илләрнең, хәтта үзара дошман булганнарның да кулга-кул тотынышып эшләвен сөйләде. Барлык тоткыннар тиздән азат ителәчәк һәм Израиль үз гаскәрләрен килешенгән сызыкка чигендерәчәк. Бу нык даими һәм мәңгелек сулыкка таба беренче адым дип белдерде ул һәм барлык якларга гадел мөнәсәбәт булачагын өстәп әйтте. БМО Израиль хәрби операцияләренең Газа шәһәренең зур өлешен юк итү турында кисәтә. Ясалма Яршиннән алынган фоторәсемнәр каланың 83%-ның җир белән тигезләнүен күрсәтә. Бик күп кеше иминлек проблемалар аркасында кая барырга белми бәргәләнә. Халык ачык һава астында йокларга мәҗбүр, җитди рәвештә ачлык кичерә һәм башка ихтыяҗлар җитмәүдән интегә. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Колумбия илбашы Густаво Петро Кариб диңгезендә АКШ бомбалаган соңгы карапның Колумбиянеке икәнен һәм анда илнең ватандашлары булуын белдерде. Яңа сугыш мәйданы ачылды. Кариб диңгезе дип язды Петро Экс платформасында. Бу һөҗүм бөтен Латин Америкасына һәм Кариб диңгезенә каршы дип өстәде ул. АКШ илбашы Дональд Трамп бу һөҗүм турында якшәмбе көнне игълан итте. Ул соңгы атналарда наркотик ташучы дип уйланылучы көймәләргә карата 4нче шундый һөҗүм санала. Аның нәтиҗәсендә карапта булган барлык 4 кеше һәлак булды дип белдерде АКШ саклану министры Пет Хексет үзенең социаль шелтәр язмасында. Трамп администрациясе мәгълүматларына күрә һөҗүмнәр нәтиҗәсендә ким дигәндә 21 кеше һәлак булган. Бу төбәктәге киеренкелекне арттырды һәм Вашингтон дүшәмбе көнне Венесуэла белән дипломатик элемтәләрне туктатты. Венесуэла дәүләт башлыгы Николас Мадуро АКШ хәрбиләре һөҗүм иткән очракта үз илен яклау өчен гадәттән тыш хәл игълан итәргә әзерләнүен белдерде. Берләшкән Милләтләр Оешмасы тынычлыкны саклаучы миссияләрне кыскартырга әзерләнә. Дөнья күләмендә 11 операциядән гаскәри һәм полиция хезмәткәренең якынча 4тән беренең чыгуы көтелә. Югары дәрәҗәле БМО вәкаләтлеләре акча җитмәү сәбәпле бу адымның котылгысыз булуын сөйли. Әлеге карар якынча 13-14 мең персоналның җиһазлары белән бергә илләренә җибәрелүе һәм тыныч хезмәткәрләренең дә киметелүе дигән сүз.
AQSh, Angliya, Fransiya, Italiya, Испания, Польша һәм башкаларны да кертеп 9 илдән НАТО көчләре 2 октябрьдә Польшада зур хәрби өйрәнүләр уздырды. НАТО берлектәшләр хәрби һава командалыгы координацияләгән күнекмәләр әгъза илләрнең операцияләрен җирдә, һавада, диңгездә, интернет челтәрендә һәм хәтта галәм шикелле аланнарда никадәр интеграцияләнә алуын сынады. Авропа комиссиясе башлыгы Урсула фон дер Лейн ахыргы чорда булган дрон вакыйгалары һәм башка һава киңлеге бузуларының төбәкнең гибрид сугыш белән очрашуын күрсәтүен һәм моның өчен традицион саклану чараларыннан тыш ысуллар кирәклеген белдерде. Страсбургта Авропа парламентында ясаган чыгышында ул бу очраклы борчу гына түгел диде. Бу безнең ватандашларның тынычлыгын бозу, ныклыгыбызны сынау, берлегебезне бүлгәләү һәм Украинага күрсәткән яклавыбызны зәгыйфләтү өчен эзлекле һәм көчәюче операция моның исемен әйтер вакыт җитте бу гибрид сугыш. Фон дер Лейн барлык вакыйгалар өчен Русияны гаепләмәде, ләкин Русиянең Авропада бүлгәләү максатын күздә тотуы ачык булуын әйтте. Авропа рәсмиләре соңгы вакытта булган кайбер инцидентларның Мәскәүгә бәйле булуын инде белдерде. Башка темаларга. Даниядә 15 яшьтән кичерәк балалар өчен социаль челтәрләрне тыю турында канун кертеләчәк дип белдерде хөкүмәт рәисе Метте Фредериксон һәм ул санлы платформаларны балаларыбызның бала чагын урлыйлар дип гаепләде. Сишәмбе көнне парламент ачылышында чыгыш ясап, Фредериксон җәмгыятьнең бер җанаварны иреккә чыгаруын әйтеп, социаль платформалар аркасында яшьләр арасында борчу, депрессия һәм игътибар проблемалары артуына сызыклады. Моңарчы бу кадәр күп бала һәм яшүсмерләр борчу һәм депрессиядан интекмәйде диде ул. Фредериксон экранның балаларны бер бала яисә яшь кеше күрергә тиеш булмаган эчтәлек белән таныштыруын һәм аларның уку белән игътибар итү сәләтенә зыян китерүен сөйли. Даниянең бу адымы дөньяның төрле почмакларында охшаш чаралар белән тәңгәл килә. TikTok, YouTube, Facebook, Instagram һәм Snapchat кебек платформаларда яшь чикләүләре балаларны зыянлы алгоритмнардан саклау өчен кертелә. Франциядә парламент комитеты узган айда TikTokның зыянлы йогынтысын билгеләп, 15 яшьтән кичерәк балалар өчен социаль челтәрләрне тыю һәм яшүсмерләр өчен билгеле сәгать кертү турында тәкъдим ясады. Австралия 16 яшьтән кичерәк балалар өчен социаль челтәрләрне тыю турында дөньяда беренче канун кертте. TikTok, Facebook, Snapchat, Reddit, X һәм Instagram кебек платформалар яшь чикләүләрен үтәмәгән очракта $33 миллион кадәр штрафка тартыла ала. Көньяк Корея мәктәп сәгатьләре вакытында телефон һәм акыллы җиһазларны тыю турында канун кабул итте. Ул 2026 елның мартыннан гамәлгә керәчәк. Финляндия, Италия, Нидерланд һәм Кытай кебек күп илләрдә дә охшаш чикләүләр кертелгән. Төркия яшь чикләүләрен этаплап кертү планын әзерли. Илбашы Рәҗәп Таyyip Эрдоган экранга бәйлелек эпидемия кебек тарала дип кисәтте. Бу соңгы хәбәрләр иде. Төркиянең тышкы сәясәте. Төркиянең тышкы сәясәте тапшыру тизмәбезнең бу бүлемендә дөнья күләм үзгәрешләр бусагасында Эрдоганның халыкара мөнәсәбәтләр манифесты язмасын тәкъдим итәбез. Аны халыкара бәйләнешләр белгече Җәмил Догашипәк әзерләде. Салкын сугыш төгәлләнгәндә бик күп кеше озакка сузылачак тынычлык һәм иминлек чоры башланачагына ышана иде. Тик бер кытыплы тәртип һәм тотрыклылык өметләре бик тиз эреп юкка чыкты. Дөнья күләмендә хезмәттәшлек урынына җир шары региональ сугышлар, зур көчләр арасында көндәшлек, тирәнәйгән тигезсезлек һәм институтларның параличлануына шаһит булды. Бу булгавыр чорда илбашы Рәҗәп Таyyip Эрдоганның лидерлыгындагы Төркия башка төрле юлдан китә. Аның дөнья матбугаты Newsweek, People's Daily, Nikkei, Shimbun, El País һәм Al Jazeera'да күптән түгел басылып чыккан мәкаләләре бу карашның борылыш нокталары. Кыйтгалар арасы укучыларга мөрәҗәгать итүче бу язулар күмәк рәвештә халыкара мөнәсәбәтләр манифесты дип атала алырдай үзенчәлектә. Бу манифестның үзәгендә 3 нигезгә таянучы һәм Эрдоган доктринасы дип аталучы позиция урнала: бәйсезлек, гуманитар дипломатия һәм мәдәниятләр ара күпер.
Илбашы Эрдоганның Newsweek журналында чыккан мәкаләсе Төркиянең глобаль карашына йомгак ясый. Эрдоганның мәшһүр дөнья биштән бөек сүзләре әйтем генә түгел, бүгенге халыкара тәртипнең структур гаделсезлегенә күләмле ризасызлык, Сүриядәге сугыштан, Африкадагы ачлыкка, Украинада дәвам итүче бәрелешләрдән, Газадагы зулымнарга кадәр Берләшкән Милләтләр Оешмасы Иминлек шурасының берни эшли алмавын, системаның функцияләрен үтәмәвен күрсәтә. Төркия илбашы Эрдоган бу институтны тагын да кулачлаучы, гадел һәм вәкаләтле хәлгә китерү өчен реформа ясарга чакыра. Ул бары проблеманы гына күрсәтеп калмый, конкрет чишелеш тәкъдим итә. Кара диңгез ашлык инициативасы моның көчле мисалы. Биш мәкаләдә дә бер тема алга чыга – Газа. Илбашы Эрдоган Газаны фәләстинлеләрнең фаҗигасыннан тагын да күбрәге буларак күрсәтә. Ул моның кешелек өчен сынау булуын уйлый һәм Аль-Джазирадагы язмасында әлеге фикерен ачык рәвештә белдерә. Хатын-кызлар һәм балалар үлгәндә, хастаханәләр хәрабәгә әверелгәндә һәм ачлык, сугыш коралы булганда дөньяның тавыш-тынсыз торуы түзеп булмастай хәлгә килә. Илбашы Эрдоган бу битарафлыкны кешелекнең вөҗданын тетрәтүче икеле стандарт дип тәнкыйтьли. Көнбатышның Украина мәсьәләсендә хәрәкәткә күчәргә әзер булганда, Газа мәсьәләсендә пассив калуы халыкара мөнәсәбәтләрнең бөтен корылышына ышанычны юк итә. Эрдоган доктринасының аслында билгеләүче принцип буларак бәйсезлек тә ассызыклана. Бу көнбатыштан ераклашу яисә көнчыгышка сукырларча тигезләнү дигән сүз түгел. Киресенчә, ул Төркиянең үз мәнфәгатьләренә өстенлек бирүче, хезмәттәшлекне төрлеләндерүче һәм бер күчәргә бәйле булудан тайчынучы тышкы сәясәтен чагылдыра. Илбашы Эрдоган өчен бәйсезлек аерылудан бигрәк баланс һәм җайлашу сәләтен саклау белән бәйле төшенчә. Илбашы Эрдоганның Неки Шимбун һәм Эльпайс газетларына язган мәкаләләре Төркиянең мәдәниятләр ара күпер ролен ассызыклый. Неки Шимбун газетында ул япон балыкчыларының кыюлыгы белән Төркия-Япония бәйләнешләренә нигез салынуын, 1980 елда Эртугрул фрегатының Кушимото сулыкларындагы һәлакәтен хәтерләтә. Эрдоган 2 елдә дә булган табигый афәтләр вакытында күрсәтелгән кара-каршы ярдәмне ассызыклый һәм Төркия белән Япониянең бары стратегик хезмәттәшләренә түгел, уртак кешелек кыйммәтләре белән дә бер-беренә бәйле булуын белдерә. Илбашы Эрдоган Эль-Паистагы язмасында Испания белән бергә башланган Мәдәниятләр иттифакы инициативасына туктала. Бу проект төрлелекләрне бәрелеш чыганагы түгел, байлык буларак күрүче карашны конкретлаштыра. Биш мәкаләнең барысында да каватланучы тагын бер тема кешелек дипломатиясе. Төркия бүген милли кереме белән чагыштырганда дөньядагы иң зур ярдәм кылучы ил. Дәүләт идарәсе гадәттә салкын исәпләүләр тирәсендә әйләнгәндә, гуманитар дипломатия турыдан-туры кешеләрнең тормышларына кагыла. Төркиянең Газа, Сомали һәм Рахиня лагерьларындагы эшчәнлекләре бу принципның практикада ничек тормышка ашырылуын күрсәтә. Илбашы Эрдоган Бөтендөнья гуманитар ярдәм көне уңаеннан социаль медиа аша уртаклашкан юлламасында гуманитар ярдәмнең сәясәт түгел, әхлаки бурыч буларак күрелергә тиешлеген ассызыклады. Бу 5 мәкалә Эрдоган доктринасын күләмле буларак күрсәтә. Ул башлыча бәйсезлеккә нигезләнгән бу стратегия НАТО әгъзалыгы белән Русия, Кытай, Африка һәм Азия Тын океан белән тагын да көчле бәйләнешләр арасында баланс тудыра. Бигрәк тә Төркияне глобаль ярдәмнең алдынгы сафларына куйган, изелгәннәр һәм яклаучысызлар янында торучы кешелек дипломатиясе нигезенә дә таяна һәм Төркияне бәрелеш урынына диалогны өстен күрүче Испаниядән Япониягә кадәр сузылган күпер итеп күрә. Бу принциплар бергә Төркиянең дөнья мәсьәләләрендә билгеләүче тавыш буларак үсешен ачыклый. Илбашы Эрдоганның халыкара мөнәсәбәтләр манифесты бер лидерның карашы гына түгел, әлегә төзелмәгән гадел дөнья өлгесе. Глобаль җәмәгатьчелек бу чакыруга җитди караса, әлеге юл тагын да кешелекле һәм тыныч халыкара тәртипкә китерә ала. Илбашы Эрдоган әйткән шикелле, чын гаделлек һәм ярдәмләшү булмаса, кешелек дөньясы лаеклы киләчәккә ирешә алмый.
Muhterem тыңлаучылар, Төркиянең тышкы сәясәте тапшыру тизмәбезнең бу бүлемендә игътибарыгызга халыкара бәйләнешләр белгече Җәмил Догач Ипәкнең дөньякүләм үзгәрешләр бусагасында Эрдоганның халыкара мөнәсәбәтләр манифесты язмасын тәкъдим иттек. Төркиянең тышкы сәясәте. Татарлардың Төркиягә мөхаҗирлеге. Мөхтәрәм таушар, Төркиягә татар хуҗратына багышланган тапшы тезмәбезнең бүгенге 41-нче бүлегендә Мөхәммәд Гаяз Исхакый турында сөйләшүебезне дәвам итәбез. Бүген мөхаҗирлек елларында иҗат ителгән беренче әсәре Дулкын эчендә һәм аның язмышына тукталып узарбыз. Үткән язмабызны Гаяз Исхакыйның чит илгә киткәч язган беренче әсәре булган Дулкын эчендә пьесасы турында кыскача әйтеп киткән идек. Әсәр 1937 елда үз укучылары хузурына чыкса да, ул басылып чыкканчы ук сәхнәдә куелу бәхетенә ирешә. Монда укучылар дигән вакытта бары тик чит илдә эмиграциядә яшәүче татар мөхаҗирләре күздә тотыла. Чөнки туган илендә Гаяз Исхакый әсәрләрен уку, басу түгел, искә алуды тыелган. Китапханалардан аның әсәрләре җыеп алынган, исеме оныттырылырга тырышылган еллар була ул. Исхакый исемен оныттырырга тырышу бер хәл, аның туганнары да бу фаҗига афатыннан үз өлешләрен алалар. Аның якын туганнары арасында төрмәгә ябылучы, сөргөнгә сөрелүчеләр аз булмый. Дулкын эчендә әсәренең эчке тышлыгында Исхакый булай дип яза. Большевик җәһәннәменнән котылып чыгып, Авропада бераз киң сулыш алгач тәзилган беренче бу әсәрем илемездә меңнәрчә булып үткән вакыйгалардан алынган авыр тәэсиратларының җимешедер. Күптән үк басылып киң укучыларыбызны таныштыру, хусусан мөхаҗирлектә үсеп җитә торган яшь буыныбызны туган илендәге кардәшләре, туганнарының башыннан үткәнен күз алдында җанландыру бик кирәк булса да, кызганычка каршы матди кысынкылык аркасында бу вазифаны вакытында үти алмаган идек. Финляндиянең Тампере милләтчеләре безнең бу милли вазифабызны үтәргә мөмкинчелек биргәнгә, һәммәсенә дә зур рәхмәтләремне укып, укучыларга Дулкын эчендәне тәкъдим итәм. Бу китапның сатылуыннан килгән акчаларны икенче әдәби әсәрләренең басылуы өчен билгелим. Исхакыйның үзенең белдерүенчә, аның бу әсәрен язуыннан төп максат туган илдән читтә, тамырларыннан аерылган яшь буынның илдә калган туганнары, милләттәшләре күргән михнәт вә газапларны белүләре. Аларда үз милләттәшләренә, туган җирләренә карата булган якынлык хисләрен арттыру, тарихи хатирәләрен яңарту да булып тора дип әйтергә мөмкин. Дулкын эчендә әсәренең Япониянең Кобе шәһәрендәге татар мөхаҗирләре тарафыннан сәхнәгә куелуы турында әйтеп киткән идек. Бу әсәрне караучылар кем булды, нинди нәтиҗәсе булды икән соң? Яңа милли юл журналында Кобе шәһәреннән берәү кичәдә караучыларның саны 500-га якын кеше булып, шуның 350-се чит милләт халкыннан, Hind мусульманнары, инглизләр, руслар ва японнардан гыйбарәт иде дип яза. Калганнары Кобеда яшәүче татарлар белән Осака, Киото, Нагоя шәһәрләреннән махсус шул кичәне һәм сөекле әдәбибезне күрергә килгән үз агай-энеләребез иде дип белдерә. Чит милләт халкына сәхнәдәге драманы аңлау уңай булсын өчен махсус япон, инглиз телләрендә Дулкын эчендә нең кыскача тәрҗемәсе басылып,
программа белән бергә бушлай торатыла. Димәк, күбедәге татар мөхаҗирләре әсәрне сәхнәгә кую өчен профессиональ дәрәҗәдә дип әйтерлек. Бөтен нечкәлекләренә кадәр уйлап, бар көчләрен куеп тырышалар. Чөнки 500 тамашачы җыю бик үк җиңел эш түгел. Бирәтә чит илдә, үзләре дә яңа килеп урнашкан бер җирдә. Әсәрнең яхшы чыгуы татар мөхаҗирләренә ошаган кебек үк чит милләт халкының күңеленә дә хуш килә. Журналдагы язмада аеруча рус хатыннарының соңгы пәрдәдә большевиклар кирип талап чыккач, Розияның фаҗигалы рәвештә үлүеннән әсәрләнеп илаулары һәм һәр пәрдә ябылганда бер туктаусыз алкыштаулары әйтеп үтелә. Дулкын эчендә спектакле Япония матбугатының да диккатын җәлеп итә. Спектакль хакында Япониянең иң мәшһүр, көненә 3 миллион тарала торган газетларыннан Asahi Shimbun газеты 18 декабрьнең иртәнге сарында кичәдә алынган рәсемне төшереп, кичәнең ифрат дәрәҗәдә яхшы чыгуын, татар теленең матурлыгын, Кобеда булган төрек татарларының руслардан аерым рәвештә җәмгыять булып, үзара тату торуларын мактап, зур гына мәкалә яза. Шулай ук инглиз телендә чыга торган мәшһүр Osaka Mainichi газеты да кичәне мактап бер мәкалә бастыра. Спектакль тәмамлангач, имам Мәдир хәзрәт Шәмгуни сәхнәгә чыгып, Гаяз Исхакый турында, мөхаҗирлектә милли кимлекне саклауның әһәмияте турында сөйли. Шуннан соң Гаяз Исхакый сәхнәгә чыгып, татар тарихының шанлы чорлары турында нутык сөйли. Аннан соң түрколог, япон галиме Укубасан Мәдир хәзрәт белән Гаяз Исхакыйның чыгышларын япон теленә тәрҗемә итә. Бу тәрҗемәдән соң зал алкышларга күмелә. Шулай итеп, Исхакыйның мөхаҗирлектә язган бу беренче әсәре басылудан элек япон җирендә сәхнәдә куелып, мөхаҗирләр тарафыннан гына түгел, җирле халык тарафыннан да яратып кабул ителә. Мөхтәрәм тыңлаучылар, фәннәр докторы Ильяс Мифтахов әзерләгән тапшы дизбәбезнең киләсе чаралышында очрашу өмете белән исән иман булыгыз. Татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия Авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирда киләсе очрашуга кадәр исән-имин булыгыз.